Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы студияда мен Лейсан Ханова эшлим. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Суга бату бүлүчеләр саны буенча Чаллы республикада кара исемлектә. Фаҗигаләрдән ничек сакланырга шәһәрдә махсус акция оештырдылар. Чаллы Венециягә әйләнде. Кайнар су турбасы шартлап берничә комплекс сусыз калды. Безнең спортсменнар әйбәт выступать иттеләр. Ил беренчелегеннән җиңү белән Чаллы тыгвандучылары ярышларда чемпион исемен яулады. Судагы фаҗигаләр буенча Чаллы республикада беренче урынны алып тора. Бүген Татарстанның кече суднолар буенча баш инспекторы шулай дип белдерде. Ул безнең шәһәргә елга күлләрдә куркынычлык кагыйдәләре үтәлешен тикшергә махсус килде. Мин суда иминлек яклы дип исемләнгән акция үтте. Анда укучылар, фарпостчылар һәм балык булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары катнашты. Акцияда катнашучыларны күрү белән шәһәрдәшләр ашыга-ашыга судан чыга башлады. Кемдер пляждан ук китү ягын карады. Әмма бу балалар хәлнең җитлеген аңламады. Алар өлкәннәр күзәтчелегеннән тыш су коюна. Бу исә кагыйдәләрне тупас бузу. У нас родители были. А сейчас? Они ушли в магазин, да? Ну, вы же знаете, что нельзя купаться без родителей. Яр буенда бер команда эшли, ә кече суднолар буенча инспекторлар акваторияга чыкты. Хатын-кыз һәм ике егет тиешле урыннан узып эшкә кергән. Соңгылары эшкән хәлдә иде. Я говорю, к берегу гребите. Вот я стараюсь. Гребем. Как можем, так гребем. Сейчас заберу матрас. Мәләкәс яр буенда кием алыштыру өчен уңайлыклар бар. Коткаручылар баганасы да тора. Бирдә куенырга ярамаса да, шәһәрдәшләр бик теләп ял итә. Если несовершеннолетние и взрослые лица Тиеш булмаган урыннарда куенучыларга карата административ җаваплылык каралган. Аларга карата беркетмә төзелә. Бу исә 500 сумнан алып 1500 сумга кадәр штраф дигән сүз. Бүген беркетмә төзүмәделәр. Акцияның максаты шәһәрдәшләрне куркыныч барлыгы турында кисәтү. События не заплывать, если чувствуют, что уже вот так вот все, они идут в обратную сторону. Если забыл за букет, полиция приедет и арестует того, кто забыл за букет. Коюну сезоны ачылган вакытта пляжлар исемлеге төзелгән иде. Чаллыда бардык шәһәр яр буенда Лесная сказка ял базасында һәм Радуга сәламәтләндерү комплексында гына су кергә ярый. Бу урыннарда су нормага туры килә. Сейчас, к сожалению, статистика пока говорит против. Чаллыда сезон ачылганнан бирле 10 кеше батып үлде. Бу узган ел белән чагыштырганда 3 тапкыр күбрәк. Хәзер куркынычлы кагыйдәләре үтәлеше игътибар үзәгендә. Иң мөһим кагыйдәләр саклык чараларын күрү һәм исерткеч чимлекләр кулланган хәлдә су коенмау һәм әлбәттә балаларны күз уңыннан ышкындырмау. Чаллы бер көнгә Венециягә әйләнде. 25-нче комплекста кайнар су турбасы шартлап, йортлар сусыз калды. Гадәттән тыш хәл кичә кичке 10 тирәсендә Тынычлык һәм Татарстан проспектлары чатында булды. Бердә җылылык үткәрү магистраленә җитди зыян килгән. Нәтиҗәдә 5 урыннан кайнар су бәреп чыга. Су хәтта Шуңман проспектына кадәр агып төшә. Тиз арада йортларга кайнар су бирү туктатыла. Оператив хезмәтләр бүген дә аварияның сәбәбен эзләү һәм аның нәтиҗәләрен төзәтү белән мәшгуль. 100 метр мәйданны биләгән урынга якын килерлектә түгел. Бирдә зур чокырлар барлыкка килгән. Зыян күргән турбаның диаметры 800 магистраль турба. Ремонт кирәк. Төп техник сәбәп шул. Бер әйбердә ватылмыйча, эштән чыкмыйча гына эшләми. Без аларны даими төзәтеп, яңартып торабыз. Чаллы буенча җылылык турбалары 650 километрга сузылган. Ел саен аларның нибары 16 километр төзекләндерелә. Авария булган урында быел ремонт каралмаган булган. Шәһәрдәшләргә кайнар суны бер тәүлек эчендә биргә ышандыралар. Сусыз торган көннәр өчен шәһәрдәшләр акча түләмәячәк. Аны Ярчаллы җылылык шелтерләре оешмасы үз өстенә ала. Чаллыда бердәм дәүләт имтиханы тапшыру вакытында кагыйдә бозу очраклары теркәлмәгән. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар барысы да аттестат алган. Министрлар кабинетында узган уку елына нәтиҗә ясадылар. 10 фән буенча БДИ нәтиҗәләре 2015 ел белән чагыштырганда күпкә югары. Укучылар нигездә җәмгыять белеме, физика, биология, химия фәннәрен сайлаган, әмма шул ук вакытта химия, биология һәм немец теленнән белемнәрен тиешле дәрәҗәдә күрсәтә алмаучылар күп. Татарстанда 31 укучы имтиханнарны начар бирү сәбәпле аттестат алмыйча калган. Чаллы бу кара исемлектә юк. БДИ буенча нәтиҗәләр сөендерә, әмма 9-нчы сыйныфны тәмамлаучылар имтиханнарны яхшы ук бирә алмаган. В 2016 году результат ОГЭ Республики Татарстан по 2016 елда 13 фәннең 10-сы буенча нәтиҗәләр 2015 елдагы күрсәткечләрдән кимрәк. Моның шулай буласы ачык иде, чөнки без алдан ук имтиханнарны барлык кагыйдәләр буенча объектив итеп уздыру бурычын куйдык.
Республикада Түркияге юллама алушылар үшін қойнар илемтә телефон эшли башлады. Экранда күрсәтелгән номер буенча әлеге илгә билет алып та, анда бармаска уйлаганнар шалтырата ала. Роспотребнадзор идарәсе хәбәр итүенчә, әлеге телефонга акча кайтару мәсьәләсе буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Қойнар илемтә телефоны 20 июльдән 1 августка кадәр эшләячәк. Шалтыратулар кабул итү вакыты иртәнге сәгать 10-нан кичке 4-ка кадәр. Чылкунчик балалар бакчасын нәниләр генә түгел, өлкәннәр дә ярата булып чыкты. Балаларның ял итү зонасында гаражлар урнашкан. Халык шунда ял итә. Шул сәбәпле бакча территориясе дә пычрана. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе җитәкчелеге һәм ата-аналар әлеге тәртипсезлеккә каршы күптәннән көрәшә. Тик проблеманың чишелеше әле күптән түгел генә табылды. Зәп бистәсендә урнашкан Шилкунчик балалар бакчасы 5 ел эшли. Бакча ачылган шук биредә гаражлар булган. Балалар бакчасы һәм гаражлар арасы берничә метр гына, аларны коймагына айырып тора. И с этой стороны, и с той стороны собираются люди. Бакчаның ике ягында да халык җыела, спиртлы эчемлекләр кулланалар. Шүп бакча территориясеннән оча. Кайчакта койма аша матраслар күтәреп бакча ишек алдында төн куналар. Балаларга кырган агачлар да комачаулый, алар сабыйларның сәламәтлеге өчен куркыныч. Как только начинается сильный ветер, вот эти вот деревья, ветки большие летят на территорию, участки вот рядом. Ну, пока только ветки летят, но ведь может и дерево упасть. Бакча җитәкчелеге гаражлардан һәм кырган агачлардан котылырга тели, ярдәм сорап Дәүләт Думасы депутатына мөрәҗәгать иткәннәр. По поводу сухих веток обращусь в Горзеленхоз. Кырган агачлар проблемасын шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы белән берлектә шишәргә уйлыйм. Гаражларның хуҗасын табарга, аларның документларын өйрәнергә кирәк. Әлеге тәрбиячеләр көн сайын бакча территориясын берничә тапкыр урап йөрергә мәҗбүр. Комлыкта еш кына шешәләр һәм башка чүп-чар очрый. Еш уздырылган өмәләр проблеманы вакытлыча гына хәл итә. Ата-аналар һәм бакча җитәкчелеге тиздән барысы да уңай хәл ителер дип өметләнә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда гөмбә ашап агыланучылар саны арта. Бүгенге көнгә 10 шундай очрак теркәлгән. Зыян күрүчеләрнең икесе балалар. Белгечләр гөмбә җыючыларга да, аны сатып алучыларга да игътибарлы һәм сак булырга киңәш итә. Гөмбә ашарга яраклы булса да, чамасын белеп кенә кулланырга кирәк. Өлкәннәргә һәм балаларга, авыруларга гөмбәне күп кулланырга ярамый. Аларны юл кырыйларыннан, шәһәр паркларыннан җыярга киңәш ителми, чөнки гөмбә пычрак газ һәм токсиннарны тиз сеңдерә. Әгәр ул агылану билгеләре, ягъни баш авырту, кысасы килү, эч авырту күзәтелә икән, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бүген халыкара шахмат көне. Әлеге дата 1966 елдан башлап билгеләп үтелә. Уен исеме фарсы теленнән чыккан. Шах һәм мат хаким үлде дигән сүз. Туган иле Һиндстан. Шахмат стиль уены санала. Аны 64 шахмаклы тактада 2 партнер уйный. Чаллыда да шахмат буенча ярышлар еш була. Шахмат шашка клубында шөгыльләнеп 8 халыкара гроссмейстер үсеп чыкты. Бүген дә бирдә шөгыльләнүчеләр дәрәҗәле ярышларда катнашуны дәвам итә. Победитель первенства мира и Европы Всеволод Овчинников. 16 яшьлек дөнья күләм һәм Европа җиңүчесе Всеволод Овчинников хәзерге вакытта Владивостокта Тын океан меридианы турнирында уйный. 15 яшь уенчыбыз Чистайда зур кама турнирында. Бу кама аръягы балалар арасында гран-прига узучы ярыш. Ел ахыры нәтиҗәләре буенча алар җиңүчеләр булыр дип өметләнәбез. Тиздән Чаллыда шәһәр беренчелеге өчен ачык турнир булачак. Анда республиканың 8 шәһәреннән 200-гә якын яшүсмер катнашыр дип көтелә. Ярыш 2 августта Этюд балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә старт алачак. Ефәк юлы раллиның 11-нче этабы туктатылды. Бу Гоби чүлендә ком бураны белән бәйләнгән. Бу хакта КамАЗ мастер командасының рәсми сайтында хәбәр ителә. Көчле җил һәм ком аркасында вертолетлар күккә күтәрелә алмады. Ә монда зур ярышларны медицина хезмәткәрләре һәм техник хезмәтләрдән башка оештыру спортчыларның куркыныч астына кую дигән сүз. Бүген узышчылар бивакка килеп җитәчәк. Генераль таблицада күрсәткечләр үзгәрешсез кала. Гомуми нәтиҗәләр буенча лидерлык Мартин Ван ден Бринкта, икенче булып Айрат Мардиев бара, өченче урында Дмитрий Сотников. Чаллы спортчылары тэквондо буенча ил беренчелегеннән җиңү белән кайтты. Ярышлар 4 көн дәвамында Казанда узды. Беренче урынны 14 яшьлек Альберт Зайдуллин алды. Ул чемпион исемен яулады. 16 яшьлек Анна Третьякова 3нче урында. Җиңүчеләр белән безнең иҗат төркеме очрашты. Җиңүчеләр әле бу көннәрдә генә Казаннан кайтты. Шәһәрдәшләр 3 алтын һәм 5 көмеш медаль яулады. 4 тапкыр көненә тренировкалар булды. Шуңа без инде эмоционально поддерживали безнең малайларны. Безнең спортсменнар әйбәт уступать иттеләр.
3 бірінші орын алды, 5 екінші орын. Мен ойлаймын, бұл біздің спортсмендар үшін бек яхшы результат. Командалар ярышында Булат Гордеев һәм Тимур Хабибуллин уңышлы чыгыш ясады. Анна Трицикова яшүсмерләр категориясында шәхси зачетта 2нче урынны алды. Я действительно очень волновалась. Мин бик дулкынландым. Бу бик җаваплы эш, югары дәрәҗәдәге ярышлар. Авыр иде. Бәлки Казанда узуы бераз җиңеллек истәгәндер. 12-14 яшьлекләр арасында Альберт Зайдуллин дөнья чемпионы титулын яулады. Я чувствую, что там за меня все болеют. Минем җиңүемне теләп торуларын сиздем. Шуңа күрә барысы да яхшы узды. Көндәшләр көчле иде. Алар белән ярышу җиңел булмады. Спортчылар сентябрь айында Россия чемпионатына җыена башлаячак, ә иң көчлеләр дөнья чемпионатында катнашу хокукына ия булачак. Гүзәл Шихапова, Рамиля Алексеева, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу бүген сезгә җиткергә өлгергән соңгы мәгълүматыбыз иде. Иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.